Türkiye башкаласы Анкарада 13 сагат. Исәнмесез мөхтәрәм тыңлаучылар. Бүген 2026 елның 29 апреле шәршәмбе. Сез турыдан-туры эфирда Türkiye авазы радиосының татар телендәге тапшыруларын тыңлыйсыз. Безнең программа 16 метрлык кыска дулкынның 17615 кГц ешлыгыннан 42 дәрәҗә көнчыгыш юнәлешендәге Türksat 3A һәм Türksat 4A яршеннәре белән 3w.trdinla.com интернет адресы аша һәм кесә телефоннарының TRT-Dinla тыңлау кушымтасыннан Вот Эст радио каналыннан тапшырыла. Бүгенге чыгарылышта соңгы хәбәрләрдән соң Төркиянең милли спортчылары язмасын тәкъдим итәрбез. Соңгы хәбәрләр белән башлыйбыз. АКШ илбашы Дональд Трамп үзенең ярдәмчеләренә Иранга каршы киңәйтелгән блокадага әзерләнергә кушты. Матбугатта АКШ рәсмиләренә сылтама белән язылган хәбәрдә Трампның соңгы очрашуларда суднолар хәрәкәтен туктатып, Иран икътисадын һәм нефть экспортын чикләүне дәвам итүне үстен күрү әйтелә. Вәкаләтләр Трампның блокаданы саклап калудан башка вариантларны, бомбага тотуны дәвам итү яки конфликттан чыгуны куркынычрак дип санавын җиткерә. Исегезгә төшерәбез, АКШ һәм Израиль 28 февральдә Иранга каршы уртак операция башлады. Тәһран АКШның төбәктәге нигездә Фарсы култыгы илләрендәге объектларына каршы һөҗүмнәр белән җавап бирде. 8 апрельдә Пакистан арадашчылыгы белән утны туктату килешүе төзелде. 11-12 апрельдә Исламабадта сөйләшүләр үткәрелсә дә ул килешүгә китермәде. Трамп соңрак Пакистан үтенече буенча Тәһраннан тәкъдим килгәнчегә кадәр утны туктату килешүе озайтылды дип белдерде. Дүшәмбе көнне ясаган белдерүендә Трамп Тәһранның соңгы тәкъдимен кабул итүенең бик мөмкин түгеллеген әйтте. Анда Ормуз бугазын ачу һәм атом төш программасы турындагы сорауларны соңрак булачак сөйләшүләр өчен калдыру күздә тотыла. АКШ башы Дональд Трамп Англия патшасы Чарльз III Иранның атом төш коралына ия булырга тиеш түгеллеге турындагы сүзләре белән килешүен әйтте. Трамп шулай ук дәвам итүче патша сәфәре вакытында бу тема буенча җәмәгатьчелеккә ясаган беренче чыгышларында Иранның хәрби яктан җиңелүен дә алга сөрде. Трампның сүзләреннән соң ясаган чыгышларында Чарльз Иран яки сугыш турында башка сөйләмәде. Ислам хезмәттәшлеге оешмасы БМО Миллек шурасын Газзада утны туктатудан ары китәргә һәм Израиль басып алуына тулысынча нокта куярга чакырды. Оешма Израильнең фәләстинле ватандашларга, изге урыннарга һәм күрше дәүләтләргә карата көчәюче хокук бузуларын гаепләде. Оешма исеменнән Шураның якын көнчыгыш мәсьәләләре буенча ачык утырышында рәислек итүче Төркиянең БМО махсус вәкиле Әхмәт Йылдыз Төркемнең Газза өчен утны туктату килешүен һәм Миллек шурасының 2803 санлы карары нигезендә килешүнең икенче этабы башлануын канәгатьлек белән каршы алуын әйтте, әмма Газзада һәм басып алынган Фәләстин җирләренең башка төбәкләрендә вазгыятьнең куркыныч булып калуын һәм Фәләстин халкының Израильнең канунсыз басып алу астында исәпсез авырлыклар һәм фаҗигалар кичерүен дәвам итүен белдерде. Türkiye авазы дулкыннарында соңгы хәбәрләр тыңлыйсыз. Ливан сәламәтлек саклау министрлыгы утны туктатуга карамастан Ливанның көньягында Израиль һөҗүмнәрендә 8 кеше, шул исәптән коткару төркемнәре әгъзалары һәлак булуын һәм 2 гаскәринең яралануын җиткерде. Министрлык Израильнең Мәҗдәл Зун шәһәренә һөҗүмендә ким дигәндә 5 кеше һәлак булуын һәм 3 медицина хезмәткәренең җимерекләр астында калуын белдерде. Җәбхиттә тагын 2 кеше һәлак булды. Җваяга һөҗүмдә 1 кеше үлде һәм 15 кеше, шул исәптән 5 бала яраланды. Берләшкән Гарәп Әмирлекләре якын көнчыгыштагы сугыш аркасында энергия бәяләре арткан вакытта милли мәнфәгатьләргә игътибар итү өчен ОПЕК һәм ОПЕК+ нефть оешмаларыннан чыгачагын белдерде. Дөньядагы иң зур нефть җитештерүчеләрнең берсе булган һәм элек ОПЕК җитештерү квоталарыннан канәгать булмаган Әмирлек җомга көнне берләшмәләрдән чыгачак. Төркия 15 яшькә кадәрге балаларның социаль медиа куллануына яңа комплекслы чикләүләр әзерли. Максат яшь кулланучыларны санлы бәйлелектән, зарарлы контенттан һәм онлайн эшчәнлек белән бәйле озак вакытлы юридик куркынычлардан саклау. Төркиянең гаилә һәм социаль хезмәтләр министры 2024 елдан бирле эшләнеп килүче яңа чаралар илнең киңрәк гаиләне яклау һәм көчәйтү буенча гамәл планының бер өлеше булуын әйтте.
Hindistanda үлемшил исселек дулкыны бәрде. Илнең метеорология департаменты күп төбәктә максималь көндезге температура 40-46 градус арасында булуын хәбәр итте. Дүшәмбе көнне теркәлгән иң югары температура Уттар-Прадеш штатында 47,6 градус була. Ә Һиндстанның Ориса штатында дәвам итүче халык санын алда катнашкан 2 укытучы эссе сугудан үлгән. Һава торышы белгечләре әйтүенчә, быел Һиндстанда исселек дулкыннары иртә башланды. Берничә штат көндәлек тормышка тәэсир итүче көчле исселеккә каршы көрәш чаралары турында игълан итте. Бу соңгы хәбәрләр иде. Türkiye'nin milli sportçuları. Бақтыран таңшар, бүгін біз сізге Түркия хатын қыздары боксы үшін яңа шыр ашқан. Әр йомрылы білән тарихқа кірген һәм дүния чемпионатларынан Олимпия алтынына қадар барып тоташқан ғажайып yolның қаһарманы турында сөйләрбез. 1,72 метр бойы белән рингта дәү кеше кебек торган, бөтен йөрәге белән иле өчен көрәшүче бу шәхес Буйсеназ Сөрмәнәли. Трабзондан Токиога, Белградтан Парижга кадәр сузылган шушы тиңсез уникаль хикәяне тыңлап узыйк. Буйсеназ Сөрмәнәли 1998 елның 26 май көнне Бурсада дөньяга килә. Ләкин әтисенең эш аркасында гаиләсе белән бергә күчкән Трабзонда үсә. Кечкенә яшәрдә ул җирле хатын-кызлары футбол командасына кушылырга тели. Ләкин язмыш аның өчен башка планнар әзерләп куйган була. Аңа нибары 10 яшь булганда Түрк бокс җыелма такымының тренеры Джахид Сөменең юнәлеш бирү белән бокс спорты белән таныша. Трабзон университетының физик тәрбия һәм спорт бүлеген тамамлаган Сөрмәнәли үзенең һәм академик һәм спорт сыйфатларын берләштерә. Яшьләр арасында Төркия чемпионлыклары белән игътибарны җәлеп иткән Буйсеназ 2015 елда Тайпейда узган яшь үсмерләр арасындагы дөнья чемпионатында алтын медаль яулады. Шул ук елны ул Илбашы Эрдуан белән таныша һәм бер көнне мин Олимпия медален яуларым дип аңа вәгъдә бирә. Бу вәгъдә аның эчендә еллар буе ут ялкын кебек янды. 2016 елда яшь үсмерләр арасында Европа чемпионатында һәм 2018 елда 22 яшькә кадәргеләр арасында Европа чемпионатында җиңгән Сөрмәнәли төп зур адымын 2019 елда ясый. Русиянең Улан-Удэ шәһәрендә узган дөнья чемпионатында ул 69 килограммлы авырлык категориясе финалында Кытайлы Лю Ян белән очрашты һәм аны 4-0 исәбе белән җиңеп, тәүге дөнья чемпионы дәрәҗәсен алды. 21 яшендә Буйсеназ инде өмет кенә түгел, ә чын дөнья чемпионы иде. 2020 елгы COVID-19 пандемиясе аның спорт графигына гына түгел, Буйсеназның шәхси тормышына да тирән тәэсир итте. Әнисе коронавирус йоктырды һәм Буйсеназ аның ярында калды. Күнекмәләр, тренировкалар туктатылды һәм Олимпия уеннарына әзерлек өзелде. 2021 елның мартында аның кулына җитди операция ясалды. Күпләр аның Токиога бара алмаячагын уйлады. Ләкин ул реабилитациясын тамамлады, күнекмәләргә кире кайтты һәм еллар элек биргән вәгъдәсен хәтерендә тотты. 2020 елгы Токио Олимпиадалары Буйсеназ Сөрмәнәли өчен һәм Түркия бокс тарихы өчен бурылыш ноктасы булды. 69 килограмм категориясендә беренче 2 матчын 5-0 исәбе белән җиңгән Сөрмәнәли ярыфиналда дөнья өченчесе Һиндстанны Ловлина Борхохаинны 5-0 исәбе белән җиңеп финалга чыкты. Финалда аның көндәше Кытайдан Гу Хун булды.
Кокигаган аренада уйналган финаль авыр узды. Фақат Сүрмен әле тәвәккәллеген һич югалтмады. Ул икенче раундта көндәшен җиңде һәм ахыр чыкты. Судьяларның бер тавыштан биргән 3-0 исәбе белән Олимпия алтын медален яулады. Бу җиңү шәхси казаныш кына түгел. Төркия боксы тарихында ир атлар һәм хатын кызлары өчен беренче Олимпия медале булды. Илбаш Эрдоğan Сөрмәнелегә шәхсән шалтыратып үзен котлады һәм мин матчның соңгы мизгилләренә күз яшьләрем белән карадым дип хисләре белән уртаклашты. Бу кичә Төркия спорты тарихына алтын хәрефләр белән язылды. Токиодан соң Бусаназ Сүрмен әле туктамады. 2022 елда үзе яшәгән Истанбулда оештырылган Бөтен дөнья чемпионатында Канадалы Чарли Гаванакны җиңеп, икенче тапкыр дөнья чемпионы булды. 2024 елда ул Белградта узган Авропа чемпионатында 5-0 исәбе белән җиңү яулап, Авропа чемпионы титулына кабат лаек булды. Аннары 2025 елда Сербияның Ниш шәһәрендә узган дөнья чемпионатында ул Үзбәкстаннан көндәше Навбахор Хамидованы 5-0 исәбе белән җиңеп, 3нче тапкыр дөнья чемпионы булды. Бу җиңү белән ул Төркия тарихында иң күп дөнья чемпионы дәрәҗәсенә ирешкән хатын-кыз боксчы буларак тарихка керде. 2024 елгы Париж Олимпиадасы Бусаназ өчен көтелмәгән нәтиҗә белән төгәлләнде. Ул ширек финалда Тайланд спортчысы Янджаем Суваннапенга 4-1 исәбе белән оттырганнан соң судья карары белән ярыштан чыгарылды. Бусаназ бу җиңелүне зур өлгерлек белән кабул итте һәм дөньяга тагын көчлерәк булып кайтачагын күрсәтте. 2025 елгы дөнья чемпионатында аның 3нче дөнья титулы. Бу ныклыкның иң ачык дәлиле. Бусаназ Сүрмен иленең әһәмиятен аның медальләре белән генә үлчәп булмый. Ул Төркиядә хатын-кыз спортчылары өчен җәмгыятьтәге киртәләрне җиңүдә һәм яшь кызлар өчен спорт белән шөгыльләнүдә зур үрнәк булды. Үзе әйткәнчә, яшьләр безгә карап торалар. Аларның күзләрендәге утны, ялкынны сурәтләп бетереп булмый. Трабзонспор, аннары Фенербахче командаларында карьера ясаган Сүрмен әле Төркия спортының глобаль йөзләренең берсенә әйләнде. Мактарам таңшар, Бусаназ Сүрмен иленең хикәясе безгә шуны хәтерләтә. Бер сүз вәгъдә дөрес кеше тарафыннан бирелгән очракта тауларны тишәрлек көчкә әйләнә. Беренче перчаткаларын кигән 10 яшьлек кыз 3 тапкыр дөнья чемпионы, 1 тапкыр Олимпия чемпионы булды. Төркиянең хатын-кызлар боксында беренче Олимпия алтын медален без Бусаназ Сүрмен әлегә бурычлы. Рикларның бу батыр йөзекләр патшабикәсен сөю, хөрмәт һәм горурлык белән сәламлыйбыз. Безнең программаны тыңлаганыгыз өчен рәхмәт. Сау булыгыз. Төркиянең милли спортчылары. Мактарам таңшар, Төркия авазы радиосыдагы татар төрендәге тапшылары шушының белән ахырына якынлашты. Безнең программа һәр көн Төркия һәм Казан вакыты белән көндезге сәгать 1дә 16 метрлы кыска толкынның 17615 кГц эшлегеннән Түрксат 3А һәм Түрксат 4А ярышны белән
3w.trt.dinna.com интернет адресы аша һәм кесе телефоннарының TRT Dinna тыңна кушымтасыннан Voice of Turkey What East радио каналынан тапшыла. Ярты сәгатьлек тапшырыбызның кабатлавын Төркия һәм Казан вакыты белән сәгать кичке 8 ортада 42 дәрәҗә көнчыгыш юнәлешендәге Төрксат 3А һәм Төрксат 4А ярышлары белән 3w.trt.dinna.com интернет сәхифәсе аша Вот Вес радио каналынан тыңлый аласыз. Әлегә без сезнең белән саубуллашабыз, эфирдә киләсе очрашуга кадәр.